Мы в Балтачевском районе, на земле, где сотни лет назад компактно расположились один из самых больших родов северных башкир, род Таныp. Сейчас они проживают вот во всей части. Тут и Аскина, и Татышлы, и многие-многие другие районы. Но мы приехали в Балтачево. Мы решили задать им вопросы, пообщаться с ними, с теми людьми, кто сегодня считает себя прямыми потомками, наследниками рода Таныp. Изучают родословные в Старобалтачево целыми семьями, и даже те, кто пришли даже в башкирскую семью, я так понимаю, да, Гульнас, здравствуйте, Шарифулина. Откуда вот такой сильный запрос изучать родословную, да, какие традиции, что сподвигло? Вот у вас здесь достаточно богатая история. Что можете рассказать? Мен өзім татар ауылынан келіп болып түштім, башқұртлар ғаиләсіне, Танып руы башқұртлары ғаиләсіне. Менә бұл Шарифулла бабамның давамчылары, менә Рахимян Зүрәткей біз була безнең. Рахимян Зүрәткейнең улы Рәфис минем кайнатам була. Мин аның улына килен булып төштем. Һәм инде ике кыз үстерәбез, Энҗе, Самира. Без гаиләдә инде үзебезнең Төньяк көнбатыш башкортларына хас телендә сөйләшәбез. Аннан соң менә бу кигән костюмым инде минем Төньяк көнбатыш башкортларына хас узорлар белән эшләнгән. Мин менә үзебезнең тормыш иптәшем, менә шушы Шарифуллиннар гаиләсенә килем 14 ел элек килем булып төштем. Менә аларның гореф-гадәтләренә бергә дуст тату, аларның гореф-гадәтләрен саклап яшәп киләбез. Үзебезнең балаларыбызга да башкорт халыкның гореф-гадәтләрен өйрәтәбез, үзебезнең татарларныкын да өйрәтәбез. Шулай дуслык татар-башкорт ягында бар дип өйрәтәбез. Фидель Гай, расскажите, пожалуйста, о том, в целом, вот кто такие Таныp? Таныплар ул Табын руының төньякта яшәгән бер тормага, улар үзләре Таныплар Кыр Таныp, Уфа Таныp, Өфе Таныp диләрендә су Таныp руларына, түбәләренә бүленгәннәр. Менә Балташ районында Кыр Таныплар яшәделәр. Безнең районда менә Сул Таныp вәкилләре, нидә Аскына районында Уфа Таныp вәкилләре әлеге вакытта да көн күрәләр, һәм үзләренең авыллары бар. Фидель Гай, вот смотрите, а вот нужно ли уделять внимание северо-западному диалекту, да, вот с точки зрения того, что это ведь очень много людей, которые на нем говорят. Это ведь даже не десятки тысяч людей, это сотни тысяч людей. Шулаймы? Бу фикер дөрес. Нигә кирәк сөнки менә шу без диалектларны югатсак, тарихи тамырларыбыз югаласак, беренчедән, икенчедән диалектлар югата телнең матурлыгы, байлыгы кәми. Әйтәләр бит татар теле бит и все. Юк. Татар теле белән уны Галисы куры да әйтә бит инде. Казанга барсам, мине башкорт телләрне Өфөгә килсәм, мине татар телләрне. Мин үзем сәй ул әйтә. Мин таш башкорт телендә сөйләшәм. Ну это же уважать права. Бурынгы иң булай иткәндә, менә кары ил сөйләшүен алганда, улар ни белән, нисәйтә. Даже менә шул телнең үзенчәлекләре Архон Енисей язмаларында да ук бар. То есть ул безгә тел белән тарих күсә килә. Ул телне без наш диалектларны югатсак, без тарихны да югаттык дигән сүз булар. Тарихи тамырлар белә. Рахмат. Шушы шәҗәрәне җыйган чакта без үзебезне дөресен генә әйткәндә татар халкы дип башкорт җирендә үзебезне шутлыйбыз. Һәм бик кызык ачышлар табылды. Безнең төп Мишәр авылда, әнием туган авылда яшәгәннәр башкортлар да, татарлар да яшәгән. Без фикерлибез, татарлар элек чукындырган вакытта Казан якларыннан динне югатмайбыз дип, саклап калабыз дип башкорт якларына күченгәннәр. Башкорт яклары, башкорт халкы ул күченгән халыкны кабул иткән, үз җирлегенә керткәннәр. Шуннан соң
син татар, син башкорт дип кенә яшәп булмый бит инде. Ул яшәеш шундый бер. Кызлар өйләнә егетләргә, егетләр кызларга өйләнә. Аерым-аерым гына ике нация яшәй алмый. Алар бер-берсе белән бәйләнеп киткәннәр, бер-берсе белән туганнашып беткәннәр. Бүгенге көнне менә шушы яңа фикерләр тууын мин бик мудрое решение дип табам. Еще одна интересная судьба семьи целой Галиаскаров. Целая семья представлена здесь. Несколько родов. Сейчас мы пообщаемся. Флида Апаймен. Флида Апай, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, в целом о значении. Зачем это нужно, зачем нужно изучать? И семья Галиаскарова относит себя к роду Таныp. Но у них есть неопровержимые доказательства. Правильно? Қызық енді біздің ғайлада. Біріміз татар yazılған, біріміз башқұрт. Мен өзім башқұрт деп yazılғанмын. Hatta şiirlerimde tuğup aldığında men başkırt kızı men. Ama söyleyeyim, kiyinem, jırlayım, kölem, yaşayayım men tatarşa. Özümden başkırt kanı oğa dostlarşa. Sonunda da neydi? Mişeroğlu'nda elikten eğer oqsakallarımız boyunca Башкортлар, татарлар яшәсә дә, алар гомер буе бер яшында тату булып яшәгәннәр. Помимо главного тезиса изучения родословной, идентификации себя именно той нации, кем были их предки, здесь еще и чувствуется в разговоре то, что желание объединяться, ведь они сами поголовно говорят, что уже нет только татар, и нет только башкир, нет только удмуртов и других наций, а есть одна республика, в которой хватает места более 100 национальностей. С таким тезисом и хотят жить сами жители республики. Это Батыр Шоу. Спасибо за внимание. Жизнь башкирской глубинки на этом не остановится. До следующих серий.